Siz yangiliklar шығарылышын qoraysiz. Studiyada Alina Valiyeva, исәнмісіз? Шалода білгішлерді нешік соқлап қалырған КамАЗға үш сәфәрі білән мәғариф учреждениелері вәкиллері келді. Томшыданы көлі жиылған Биклен ауылы халқы өз ақшасынан көпірні түзіклендірді. Өз қолларым білән болшықтан ясалған вазы ейсем шүлмәк шалодам нашар ештуші балалар үшін нақыш деп исемленген шүлмәк ясау ұсталығы бойынша мастер-класс өткәрілді. Соңғы тәулікте Татарстанда шәуші елі бір кішіде COVID-19 диагнозым расланды. Шалуда озған тәуліктен коронавирусын тағын 14 яңа ұшырағы тіркелді. Шулай айтып 14 сентябрға Татарстан бойынша коронавирус білін ауырының барлығын 26.166 ұшырағы белгілі, аларының 22.775 тірілген 54 озған тәулікте. 17-18 һәм 19 сентябрда 8 шақырылыш Россия Федерациясы федераль жиыны Дәулет Думасына депутатлар сайлау болашақ. Сайлау хукукына ие болған гражданарға еліміздің 450 депутаттан тұрған ең юғары закон шығару органын формалаштырылған тур келешек. Шалы шәһәре 29 сайлау округы составына кірем, онда тағаны 5 муниципаль район кірем. Бұлар Әгірже, Оқтаныш, Мензелеевск, Мензеле һәм Тукай районнары. Бұл округ бойынша депутатлыққа 8 кандидат тіркелген, әр сайлау участығында сайлау комиссиясы әғзалары, күзетушілер, хукук сақлау органнары қызметкерлері, шулай-ақ тауыш беруден қатнашушы граждандар үшін шақси сақлану шараларын қоланып барлық сақлық шаралары көрілген. Әр сайлау участығы термометрлар білән жиһазландырылған, участық сайлау комиссиясы әғзалары тауыш беруден қатнашушылар һәм бинаны ішкәрту үшін антисептик шаралар білән тәмин етілген. Тауыш беру үшін бүлмелер күн сайын ішкәртілешек. Шәһәрдә барлығы 173 сайлау участығы жиһазландырылған. Мұнан тыш тілегі болған әркім үйден тауыш бере ала. Мұның үшін сайлау участығынан шалтыратырға һәм ешау адресын һәм оңайлы уақытны хәбәр етергә керек. Бинадан тыш тауыш беру турында ғаризалар һәм мөрәҗәгатьләр 19 сентябрь 14 сағатқа қадар қабул ителә. Өйдә тауыш бергәндә шулай-ук шәхси саклану чараларын кулланып, барлык саклык чаралардан үтәләчәк. Шалуда білгішлердің ешік соқлап қалырға КамАЗ предприятиесінде үш визиті білен мәғариф учреждениелері вәкиллері делегациясы болды. Олар талант һәм уңыш фонды жетекшісі Россия президенті қоршындағы фән һәм мәғариф советі ағзасы Елена Шмелева білен білгіш ағымы ғамәли оқыту жетмеу һәм инженерлік өнерлерін өстіру турында фикір алыштылар. Түгәрәк өстәл башланганчы машина төзелешенең гамәли квалификацияләре күп функцияле үзәге буенча экскурсия үткәрелде. Делегация бу яу бүлеген зур булмаган җыю, уку сыйныфларын һәм мәйданчыкның җиһазландырылуын күрсәттеләр. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, әлеге үзәк техник колледж белән берләштерелгән. Шул рәвешле студентларның практика һәм теориясе үзлексез алып барыла. Здесь подготовка под ремонт, под покраску, все необходимое оборудование. Зона подготовки поверхности к покраске очень важно перед нанесением покрытия очень качественно подготовить поверхности. Шолда техник юнәлешләр буенча яхшы белгечләр әзерлиләр, әмма күп кенә абитуриентлар барыбер башка шәһәрләргә укырга китә. Бу белем бирү профильләренең тиешенчә сайламау, шулай ук тиешле техник һәм мәди база булмау белән бәйле дип билгеләп үттеләр очрашу барышында. Моннан тыш түгәрәк өстәлдә катнашучылар инженер сыйныфларын булдыруга, белгечләрне мәктәп эскәмиясеннән үк әзерләргә кирәклегенә игътибар юнәлтте. Задача раскрыть талант каждого школьника, каждого человека. Для этого мы должны показывать все перспективы, мы должны показывать и высокие национальные приоритеты, и технологии критические, которые важны для КамАЗа, Татарстана, Набережной Челны, и показывать то, что его интересует, и главное давать возможность практически попробовать это все. Поэтому производственное обучение, практики и вообще вот этот компонент важен как для школ, и мы смотрим сегодня на школы по нацпроекту образования, которые создаются. Это многопрофильные, многофункциональные классы, помещения, оборудование, лаборатории. Фикр алышу барышында түгәрәк өстәлдә катнашучылар теория һәм практиканы берләштерүне, практика файдасына карауның мөһимлеген билгеләде. Ул заманча җитештерү стандартлары буенча төзелергә тиеш. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Биклен ауылында күпір түзіклендірілді. Тик менә реконструкцияләүгә акчаны халыктан җыйганнар, чөнки район хакимияте төзелеш материалларын югары бәясенә сылтаган. Күпернең авария хәлендәге торыш аркасында берәүдә зыян күрмәгән, аны ремонтлауга инициатив төркем алынган. Теманы хәбәрчебез дәвам итә.
Күпер куркынычсыз булудан туктаганы һәр кайда штирлар чыгып тора, эске токталар инде күптән чириген. Авыл халкы хакимиятен ярдәм сорап район хакимияте смета төзеп проект әзерләгән һәм грантка тапшырган, әмма аны ота алмаган. Шулай итеп акча булмауга сылтап күперне төзекләндерүдән баш тартканнар. Ул чакта кишене эшләүгә шауларның инициатив төркеме алына. Местные жители сами собирали деньги, потому что это был социально важный объект, так как он был опасен для жизни, потому что очень много было штырей, а так как здесь постоянно переходят пенсионеры, дети, да, ну и вообще любой человек, да, вот. А скоро зима, и тут было небезопасно, поэтому мы взяли этот общественный проект и стали его реализовывать, и теперь он у нас уже в реальной жизни готов. Күпер 950 мең сумга төшкән, шаулар ничек булса да бу акчаларны җыйган. Деньги мы ходили, собирали по улицам, у прохожих с кубом, обращались в предприятия города, письма рассылали, также у знакомых, друзей, всех ставили в известность, что вот есть такой проект, срочно нужна помощь, поддержка. Мы благодарим всех тех неравнодушных людей, кто помог в реализации нашего общественного проекта. Зур эш башкарылган һәм хәзер иске токталар һәм софтан чыккан корылма урынында яңа тимер күпер. Спуск здесь был просто 2 доски лежали. Очень опасно было спускаться, скользко. Зимой я даже не представляю, что здесь было. Получается, мы эти все доски просто убрали, сделали широкие металлические ступени с металлической сеткой. Потому что если снег будет зимой падать, он будет просто сквозь сетку проходить, скапливаться не будет. Перил вообще не было, перила сделали. И опоры моста укрепили. Хәзер авыл кешеләре күперне сәламәтлек һәм тормыш өчен куркынычсыз файдалана ала, тик шунсын аңлашмыйлар, ни өчен мондый гади генә, әмма халык өчен бик мөһим объектны реконструкцияләү өчен акчаны битараф булмаган кешеләргә җыярга туры килде. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр нинди проблема бурчысаки шатлыклы хәбәр җиткерәсегә килсә, безнең редакциянең кайнар элемдә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Үз куллары белән балчыктан ясалган эшләр Чаллыда начар ишетүче балалар өчен нәкыш дип исемләнгән шүлмәк ясау осталыгы буенча мастер-класс үткәрелде. Бер атна элек балалар балчыктан ваза һәм шүлмәк ясаган, хәзер аларны бизәделәр. Эшне беренчеләрдән булып Лилия Гатина карады. Ратмир Шакуровка 9 яшь, малай актив яшәү рәвеше алып бара, спорт белән мауга, кул эшләре ясарга ярата. Нәкыш мастер-классы кысаларында Ратмир үз куллары белән ваза ясаган һәм хәзер аны буяу белән шөгыльләнә. Я рисую эту вазу. Я его подарю маме, потому что это моя мама. Он всегда меня любит. Мастер-класста барлыгы ишетү сәләте бозылган 7 бала катнашты. Мондый чаралар 88-нче мәктәптә 2018 елдан бирле даими үткәрелә. Балалар өчен мастер-класс 2 этапта уза. Башталар үз куллары белән шушындый горшоклар ясадылар, ә икенче этапта алар шушындый орнаментлар төшереп, үз куллары белән аны буйлар. Барлык әлеге мастер-класс вакыт буенча 40-60 минут уза. Ваза һәм шүлмәкләрне ясауга буяп булмый, балчык эшләнмәләрен киптерергә кирәк. Язуның төсләре һәм манералары алдан ук сөйләшенгән, балалар үз эшләрендә татар орнаментын кулланырга тиеш булган. Чара туган тел һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган. Для их развития это очень важно, потому что, во-первых, роспись, она всегда это мелкая моторика, это аккуратность, это терпение, ну, в общем, все качества, и потом фантазия. Балаларга мондый мастер-класслар бик ошый дип билгеләп үтә укытучылар. Балаларның иң яхшы эшләре күргәзмәгә куелачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Без искәртеп узабыз, республикада COVID-19 каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
Санаторий «Жемчужина» Набережной Челны приглашает вас и ваших близких на отдых и лечение. Разработана программа восстановления перенесших вирусную пневмонию. Скидки постоянным клиентам и при раннем бронировании. Звоните 8 800 444 34 15. Кухня и мечта. Мы те, кто нам доверяет. Компания с открытым лицом. Делаем кухню и другую мебель на заказ для вас. Кухни, шкафы, детские, прихожие, гардеробные, офисная мебель. Сами приедем, снимем мерки и детально обсудим проект. Звоните 36 82 70. На производство требуется сборщик изделий, наладчик КПА, станочник, машинист экструдера, уборщик. Стабильная заработная плата. Полный соцпакет. Телефон отдела кадров 46 53 11.